Хайырлы кеш, бүгінгі шығарылышына әлігі кадрлардан башлаубыз юққа түгел, 12 апрель космонавтика күні. 62 ел әлік Юрий Гагарин бірінші тапқыр космосқа ұша. Бұған башқа темалар турында келесі йорт сағатта. Яғырға да, яндырырға да ярамый. Ол бетінде кішіден тұра, кімдір сүндірмеген сигаретаны нұрғыта. 17 апрельден Татарстанда яңғынға қаршы махсус режим кіртілі. Аның талаплары һәм қағидалары турында Рания Абдрахманова. Толпанларға һәм кимирүчеләргә каршы көрәш. Безнең аның өчен монда территорияда без аншлаклар чыгарып куябыз. Обработка бара дип, һәм безнең монда тора инструктор, дезинфектор ответственный. Бу юнәлештә кайда һәм нинди эшләр алып барыла? Булар хакында тулырак Илдар Сафиуллин. Бірінші космонавт турында жылы хатирәләр. Bir zaman aytarlar, bir kişinep kelgenler skafandr bilen kosmonavt deb aytam dey. Ұшышынан соң Юрий Гагаринны біріншілерден болып фотоға төшерген легендар шәхес белән Индилә Хусейнова да танышып кайтты. 5 күннен Татарстанда янгынга каршы махсус режим кертелә. Бу чорда бөтен республика буенча кырыулан һәм чүп-чар яндыру, ачык утта ризык пешерү тыела. Язгы янгын куркынышы булган вакытка әзерлек чаралары турында бүген Татарстанның министрлар кабинетында сөйләштеләр. Гадәттән тыш хәлләр комиссиясе утырышын Рөстәм Нигъмәтуллин алып барды һәм сөйләшү бик җитди иде. Быел килеп чыккан 400-га якын янгынның 30% кырыулан яндырудан башланган. Мондый ут күзе чыраклары бигрәк Түбән Кама, Әлмәт һәм Тукай районнарында теркәлгән. Хөкүмәттә бүген кемнәрне тәнкыйть утына тоттылар? Нигә янгын сөндерү машиналарын 5 ел буе ремонтлыйлар? Рания Абдрахманова тулырак. Менә иптәшләр, авыл полностью яна. Октаныш районының Буаскүл авылы атна башында биредәге кытышкыч янгын 5 йортны көлгә әйләндерде. Ут йортларга кыры үлән яндырганда күчкән дип фаразлана. Территорияләрне менә шушындый кыры үләннән һәм чүп-чардан вакытында чиста артмауда янгыннарга китерергә мөмкин дип белгечләр. Бигрәк тә әлеге хәлләр торак пунктларга һәм бакчачылык ширкәтләренә кагыла. Быел гына шундый 370 янгын теркәлгән. Бу барлык янгыннарның 3тән бире диләр. Кайбер көннәрдә янгын сөндерүчеләргә көненә 50 тапкыр ут сөндерергә чыгырга туры килә. Бу хакта бүген гадәттән тыш хәлләр комиссиясе утырышында сөйләштеләр. Коткаручылар әйтүенчә, республиканың 24 районы язгы-җәйге янгын куркынышы сезонына өлешчә генә әзер. Основным недостатком является зарастание населенных пунктов сухой травянистой растительности. Төп җитешсезлекләр торак пунктлар тирәсендә кыры үлән күп булу, аларны җыештырмау белән бәйле. Шулай ук йортлар белән урман арасында янгынга каршы полоса җитәрлек булмау. 17 районда минералләшкән полосалар норматив таләпләргә туры килми. 2000-гә якын авылда су белән тәэмин итү чыганаклары аз яки бөтенләй юк. Кайбер җирлекләрдә янгын сөндерү техникасы инде 5 ел ремонтта исәпләнә. Бу исә турыдан-туры кеше гомеренә бәйледер Рөстәм Нигъмәтуллин. Ул районнарга дәүләттән машиналар кайтарылуын, әмма җаваплылык булмау турында катгый итеп әйтте. Мы местному самоуправлению машин выделяем, на депо машин выделяем. За техникой не следите, ну вы поймите. Җирле үзидарәгә машина бирәбез, әсәс техниканы карамыйсыз. Мондый авылларга янгын сөндерүчеләр вакытында килеп җитә алмый. Шуңа ирекле дружиналарга бирелгән машиналарны карап торырга кирәк. Бу таләп кенә түгел, бу халыкның иминлеге дә. Торак йортлардан тыш бу сезонда янгын куркынышы яный торган тагын бер зур тармак урманнар. Былтыр Татарстанда бер генә урман янгыны да теркәлмәде. Быел яз иртә килү сәбәпле хәзер үк сәгать сайын ут чыгу урыннары ачыкланып тора, ди министр. Бүгенге көнне менә уже 300-дән артык термические точки безнең профессиональный телдә инде теләү, безнең системабыз СДМ Рослесхоз система авиалия охраны буенча көндә фиксироваться ителә. Ул бит инде кешедән тора. Менә кемдер сүндермәгән сигаретаны ныргыта, кемдер зыян иттереп кенә менә үзем карап торып яндырыйм гына әле, яңартыйм дигән кебек халыкның бит менә әле күптән килгән еллардан инде бар яндырып тизрәк яшелчә чыга башлар дип инде. Быелның 17 апреленнән 10 майга кадәр исә республикада янгынга каршы махсус режим гамәлдә булачак. Бу чорда кыры үлән ягуда, ачык утта ризык пешерүдә тыела. Моңа температураның югары торуы сәбәпче ди синоптиклар.
По предварительному прогнозу, до 18 числа практически республика будет оставаться без осадков. Фаразлар бойынша 18 апрельге кадәр республикада явым төшем көтелмей, көндез температура 17 градуска кадәр күтәрелеп, янгын куркынычы 3-нче класска җитәчәк, урыны белән 4-нчегә. Димәк, бүгеннән үк куркыныч турында кисәтү таратыла. Шуңа махсус режим 17-сеннән генә кертелсә дә, бүгеннән үк учак якмаска киңәш итәләр. Лет 15-20 назад не соблюдали, сгорел соседский участок. 15-20 ел элек безнең бакчада кагыйдәләрне үтәмәү аркасында күрше йорт янган иде. Шуңа шикләүләр кертүгә уңай карыйбыз. Участокларда янмас, үзебездә кагыйдәләрне үтибез. Шашлык пешерер өчен режим беткәнне дә көтеп торып була. Яровый ягырга. Опасно уж это, может все сгореть. Сейчас тем более вот ветер, какой ветер. Янгын куркынычы булган чорда штраф 2 тапкыр арттырыла. Физик затларга ул 20 000 сум, юридик затлар өчен 800 000 җитәргә мөмкин. 90% всех техногенных аварий. Техноген аварияләрнең 90% кеше гайбы белән килеп чыга. Үлән үзеннән үзе яна башлаган очракта да тикшереп карыйбыз, кемдер шише атып калдырган була. Ул кояшта кызган, җылынган да шуннан башланган. Әле бу үзләре үләнгә ут төртүчеләрдән тыш. Нәтиҗәсе күз алдында. Аннары булышык дип хат яза башлыйсыз. Бу хәлгә китереп җиткермәс өчен һәр кешегә аңлатырга кирәк. Авыл җирлеге башлыклары һәр кем белән сөйләшергә, кисәтергә тиеш. Өлкәннәр һәм социаль яктан җавапсыз кешеләргә аерым игътибар кирәк дип белгечләр. Шуңа кыска вакыт эчендә янгын куркынычы булган урыннарда минеральләшкән полосаларны яңартырга, территорияләрне коры үләннән чистартырга, янгын була калса, су алу өчен чыганакларны барларга, гадәттән тыш хәл очрагында кисәтү системалары төзеклеген тикшерергә киңәш итәләр. Рания Абдрахманова, Ләйсән Сәитова, Яңа гасыр каналы. Бер атна эчендә Татарстанда талпан кадалган кешеләр саны 3 тапкырга арткан. 4 апрельгә 111 булсалар, хәзер 324. Бүген Казанда Кабан күле буен әлеге бөҗәкләргә һәм кимерүчеләргә каршы химик матдәләр белән эшкәртә башладылар. Яз иртә килгәнгә урман битләре бик күп һәм алар тиз үрчи. Роспотребнадзорда әйтүләренчә, Казанда һәм тагын 29 районда энцефалит авыруы юктыру ихтималы бар. Шуңа күрә республика буенча 2000 гектарга якын мәйданны эшкәртәчәкләр. Махсус сыекчаны кеше күп була торган парк, скверлар белән бер рәттән лагерьлар, балалар бакчалары янына сиптерәчәкләр. Бу Кабан күле буендагы агачлар күп үскән урын, талпаннарны шушыннан агулый башладылар. Чөнки ул башкаладагы кеше күп йөри торган җирләрнең берсе. Химик сыекчаның файдасы булсын өчен көн аяз, җилсез һәм яңгырсыз булырга тиеш. Хезмәткәрләр үзләре баштан аяк махсус киемдә. Безнең аның өчен монда территориядә без аншлаклар чыгарып куябыз. Обработка бара дип, һәм безнең монда тора инструктор, дезинфектор ответственный. Ул карап тора кеше кирмәсен өчен шу территорияга. Безнең обработка бара 1 сәгатьтән артык. Шушы вакытта безнең средства җитешә төшергә җиргә һәм сеңергә. Шуңа күрә менә 1 сәгать, 2 сәгать буе кирергә нежелательно. Быел яз иртә килде, җылы булганга урман битләре дә күп диләр. Яз башыннан бирле Татарстанда талпаннардан 324 кеше зыян күргән, шуларның 35-е Казанда. Бу саннар узганга караганда 3 тапкырга күбрәк. Табигать күзгә күренеп яшелләнә, көннәр җылытты. Кешеләр ял итү өчен урманнарга, болыннарга тартыла. Җирнең эшкәртелгәнме, юкмы икәнен күз белән карап аңлау мөмкин түгел. Шуңа күрә белгечләр әйтүенчә, талпаннардан саклану буенча төп кагыйдәләрнең берсе мөмкин кадәр ябыграк киемнәр кию һәм инде өйгә кайткач тәнне игътибар белән карап чыгарга кирәк. Безнең киңәш баш яулыкларын киергә, муеннарны капларга шарф белән, шалбарларны носкига кыстырырга һәм ачык аяк кием кимәскә. Белгечләр кимерүчеләргә каршы да чаралар күрә, чөнки тычканнар, күселәр бизгәк авыруы белән бергә урман битләрендә тарата. Алар кешеләргә энцефалит кебек йогышлы авырулар да ияртергә мөмкин. Ничек сакланырга белмәйм, специальный репеллент, наверное, итәргә кирәк. Аяктан чтоб менмәсен, шалбар киергә кирәк. Башка капларга буенга менмәсен өчен Яхшы саклану инде хәзерге вакытта чыкмаскадыр, бәлки йөрмәскәдер, мөмкин булган кадәр урманнарга йөрмәскә. Җанымда һаман крем тотам. Утырган җиренә крем белән майлысын чыгып китә ул үзе күпрә. Чтобы он плотно стоял, этот ошейник. Түбәнкамада яшәүче Сергей Добротворский талпаннардан үзенең генә түгел, этен дә саклый. Табигатькә чыкканда калын киемнәр кие, 4 аяклы дустына айга 1 тапкыр урман битенә каршы дару бирә.
Лещинник усали. Даруның файдасы бар, ул эткә кодалган толпанны үтерә. Үземә дә, эткә дә урман бетенең тигәне юк. Быелгы язда Түбән Камада 24 кешегә толпан кадалган, белгечләр урман битләрен тикшергән, аларда йогышлы авырулар табылмый. Татарстанда барлыгы 1,7 мең гектар җирне махсус сыйкча белән эшкәртергә җыеналар. Монда парклар, скверлар, ял итә торган башка урыннар гына түгел, балалар бакчаларының ишек алларында керә. Дәрвишләр Залесный бистәләрендә һәм Солод күпер комплексында толпаннар аеруча да күп диләр. Илдар Сафиуллин, Роман Фенин, Яңа Гасыр каналы. Бүгеннән Рубинда яңа баш тренер эшли башлады. Бу вазифага 58 яшьлек Рәшит Рәхимов билгеләнә. Бүген аның җитәкчелегендә команда беренче ачык күнегүләр уздырды. Рәшит Рәхимов тумышы белән Дүшәнбе шәһәреннән. Тренерлык эшендә 20 елдан артык Мкар, Локомотив, Ахмат, Уфа клубларында эшләгән. Рәшит Рәхимов Юрий Уткульбаев урынына килде. Ул әле узган елның ноябрендә Леонид Слуцкий киткәннән соң гына билгеләнгән иде. Уткульбаев тренерлык иткән дәврдә Рубин 4 тапкыр җиңүгә иреште, соңгы 4 уен тигез исәп белән тамамланды. Рубин өчен чираттагы матч 15 апрельдә булачак. Казанлыларны Ярославльнең Шинниги белән очрашу көтә. Хәзер Рубин беренче лиганың турнир таблицасында 2нче баскычта тора. 26 матчтан соң команда 47 очко туплады. Уенчылар белән очрашуда яңа тренер команда Россия премьер-лигасында уйнарга тиеш дип белдерде. Кызганыч, хәзер Рубин өчен авыр вакыт, әмма сез җиңүгә лаек ди Рәхимов. Инде әйтеп үткәнчә, бүген безнең ил өчен мөһим һәм истәлекле дата космонавтика көне. 1961 елның 12 апрелендә Юрий Гагарин галәмгә күтәрелеп, кешелек тарихында беренче тапкыр җир тирәли әйләнеш ясый. Космоста 108 минут була. Еллар үтү белән дә космос белән кызыксыну кимеми, әйтик, ил халкының 4тән 1 турист буларак Марска барып кайтырга тели. Сораштыру нәтиҗәләрен җәмәгатьчелек фикерен өйрәнү буенча бөтен Россия үзәге игълан итте. Һәр 3нче кеше җирдә генә калырга тели. Рөстәм Миңнеханов республика халкын космонавтика көне белән шаяртып котлады. Тәрәзәгә күз салсам гаҗәеп күренеш дип язды ул социаль челтәрендә. Татарстан рәисенең ирек мәйданыннан куя торган фотосында бүген йолдызлы күк йөзен һәм галәмгә чыккан космонавтны күрергә була иде. Әйтерсең, ул үзе безгә карап тора. Юрий Гагаринның җиргә төшүе, сәгатькә якын сөйләшә алмыйча утыруы, Никита Хрущевка шалтыратуы. Казанда яшәүче 82 яшьлек Асхат Фарухшин Гагарин беренче очыштан кайтканнан соң аны фотога төшергән кеше. Ул көнне 12 апрельдә ул 5 уникаль фото ясавын әйтә. Хәзер алар тарихи сурәтләргә әйләнгән. Ни өчен әлеге кадрларны 25 ел буе берәүгә дә күрсәтми саклаганнар? Инзилә Хөсәйнова репортажы. Беренче булып Гагарин беренче космонавтны карточка төшергән кеше мин, Фарухшин. Ул горурланам. 1961 елның 12 апрелен яхшы хәтерләй Асхат Фарухшин. Ул вакытта ул Саратов өлкәсендә хәрби хезмәттә була. Энгиз шәһәрендәге хәрби базадан нәкъ шуннан ерак түгел, дөньяда беренче булып галәмгә чыккан космонавт җиргә төшә дә инде. Юрий Гагаринны кырда татар кешеләре таба. Әниле кызлы Тахтаровларның бәрәңге утырткан чаклары була бу. Рәмия Тахтарова космонавтка скафандрын салырга ярдәм итә. Соңыннан Гагаринны Асхат Фарухшин хезмәт иткән аэродромга алып киләләр. Bir zaman әйтәләр, bir кешенәп килгәннәр скафандр белән космонавт дип әйтәм ди. Барып карасам мин, ул теге элекке парашютист мәйдәм, нинди космонавт булсын бу, алдакчы. Асхат Фарухшин Юрий Гагарин белән 1 ел алдан танышкан була. 1960 елда армиядә чакта мине бер төркем спортчыларны йөртүче шофер итеп куйдылар дип искә ала ул. 2 ай дәвамында алар белән дуслашып ук бетә. Тик берсе дә үзләренең офицерлар һәм булачак космонавтлар икәнлеген әйтмиләр. Алар бер 15 кеше. Шулар белән бергә яшәдек, 2 ай йөрттем мин аларны. Исемнәре юк аларның. Һәр вакыт сөйләшәләр кличка белән. Юрий Гагаринны шат күңелле һәм һәр вакыт күтәренке кәефтә булганга күрә Весельчак дип йөрткәннәр. Ул үзе исә Асхат Фарухшинны татарчонок дип атый. Весельчагы бик көләдер һәр вакыт. И анекдот сөйләшергә ярата. Мин дә яратам, без шулай танышып киттек. Соңыннан гына белдек, алар космонавт икән. Менә шулай 1 елдан соң ике дус кабат очраша. Хәзер инде Асхат Фарухшин алдында гади егет түгел, дөньядагы беренче космонавт басып тора. Моны шунда ук аңлап алып, хәрби частьләрендә солдатларны мөһим вакыйгаларны төшереп йөрү өчен дип бирелгән фотоаппараты барлыгын исенә төшерә 21 яшьлек фотограф. Аклы каралы 5 фотосы сакланып калган. Минем кулда 62 ел элек төшерелгән фотолар. Монда тарих, үткәнебез һәм ул чорның иң зур казанышы. Әйтик, менә бу фотода Юрий Гагаринны халыкның ничек дәррәү килеп каршы алуы күренә. Мин ул чорларны үз күзләрем белән күрә алуыма бәхетлемен ди Асхат Фарухшин.
Кайтып төшү белән шалтыраттымы улаңа? Шуннан шалдыратты, шуннан шалдыратты аэропорттан, ол вакытта Хрущев бу түшкөнгө биден, түшүп бизге гынап келгендер. Доклад итәргә кирәк бит секретарьга. Менә бу фотода Юрий Гагарин Хрущев белән сөйләшә. Хрущев кайта минди Гагарин ди бу әйтә. Хрущев әйтә, нинди татарым булсын ди, аштыр, урыс кирәк миңа, урыс дип әйттегез бит дип. Шул бер кызык калды әле менә. Шулай историяга кирип калды мине. Гагарин җиргә төшкәннән соң 40 минутлап сөйләшә алмый торды, шок хәлендә иде. Ә мине үз яныннан җибәрмәде ди фотограф. Менә бу сурәттә беренче космонавтның ял итеп утырган вакытта. Bütün Королевларны төшергәнмен. Ул бит ул вакыт секрет. Әзгат Фарукшин төшергән фотоларны хәрби сер дип атап 25 ел буена берәүгә дә күрсәтмәскә кушалар. Туган нигезендә әнисенең сандыгында яшереп саклый ул бу сурәтләрне. Һәрберсе кадерле һәм күңелгә якын ди. Чөнки шушы 5 кечкенә генә рәсемдә илебезнең зур тарихы ярылып ята. Инзилә Хөсәйнова, Ләйсән Сәйитова, Яңа гасыр каналы. Татарстанлыларны премьер-министр Алексей Песошин да котлады. Бу көн космонавтларның улуг хезмәтен, галимнәрнең һәм ракета космос тармагында эшләүчеләрнең зур казанышларын күрсәтә. Бүген космик тикшеренүләрнең әһәмияте көннән-көн арта. Үз вакытында Татарстанда космик технологияләр шактый үсеш алган иде. Казанда данлыклы конструкторлар Глушко һәм Королев ракета двигательләре өчен сызымнар сызды. Моннан тыш башкалада космик корабльләр өчен мөһим детальләр җитештерүче завод урнашкан. Илебезнең бай үткәне киләчәктә дә зур ачышларга тәрсен диелә котлауда. Россиядә мөгезле ретерлек саны ил тарихында күрелмәгәнчә кимегән 17 миллионга кадәр. Ни өчен Татарстан фермерлары сөт җитештерүне арттыра алмый? Сәбәбе җыю бәясе түбән булудамы? Булар хакында Реальное время интернет газетасы яза. Башка яңалыкларга күчәбез. Бүген Рөстәм Миңнеханов 2 көнлек эш сәфәре белән Белоруссиягә килде. Татарстан рәисен Минскиның халыкара аэропортында хөкүмәт җитәкчесе Петр Пархомщик һәм Россиянең Белоруссиядәге елчесе Борис Грызлов каршы алдылар. Рөстәм Миңнеханов Минскидагы татар иҗтимагый оешмалары вәкилләре белән дә очрашты. 2009 елгы җанисәп буенча Белоруссиядә 7000ннан артык татар яши. Монда Шишмә оешмасы аеруча актив эшли. Залга җыелучыларны сәламләп Белоруссия хөкүмәте җитәкчесе Петр Пархомщик мондый дустана очрашуларның икътисад өчен генә түгел, төрле милләтләрне берләштерү өчен дә әһәмияте зур булуын әйтә. Рөстәм Миңнеханов татар оешмалары вәкилләренең туган телне һәм милли мәдәниятне саклауда зур өлешен ассызыклады. Быел Казанда Россия ислам дөньясы халыкара форумы узачак. Рәис милләттәшләрне анда катнашырга чакырды. Татарлар Рөстәм Миңнехановтан сәхнәдә чыгыш ясар өчен балалар бию коллективларына милли киемнәр алырга ярдәм күрсәтүен сорый. Ул бу эшне Бөтендөнья татар конгрессы һәм мәдәният министрлыгына хәл итәргә кушты. Очрашу ахырында Татарстан рәисе Белоруссиядәге иң актив татарларга дәүләт бүләкләре тапшырды. Республиканың мәгариф һәм мәдәният министрлыклары өчен төп проблема кадрлар кытлыгы. Бүген бу хакта Дәүләт Советының комитет утырышында белдерделәр. Министр Илсур Хадиуллин әйтүенчә, Татарстанда яшь белгечләргә акчалата ярдәм каралган. Профильле сыйныфлар ачыла, максатчан укыту программасы бар, ә укытучылар һәм тәрбиячеләр барыбер җитми. Быел министрлыкка инженер һөнәрләре буенча белгечләр әзерләү бурычы куелган. Бу эштә ярдәм булсын дип техникум, көллият, училищеларның тулай торакларын ремонтлауга акчаны 2 тапкыр 400 миллион сумга кадәр арттырганнар. Марат Әхмәтов укытучының абруен күтәрү кирәк ди. Бүген нәрсә эшләп булыр иде? Җәмгыятьтә укытучының абруен дәрәҗәсен үстерү мәсьәләсендә. Безнең яктан да укытучының үзенең дәрәҗәсен күтәрү өстендә эшләргә кирәк. Мин укытучы икән, мин аның фәнне белергә тиеш. Мин тәрбияне аңларга тиеш. Әтиянегә җылы мәсәләттә булырга тиеш. Мин гомумән баланы яратырга тиеш. Баланы яратмаганда эшләп булмый. Şu anda bölgelerinde iki yapı. Manda çünkü cemiyetine kayıtlar bulmuyor. Okutucu tarafından da bu sene nehabbetini korup aldığı için bir nık kişişlerle değiş okutucuda. Cemiyet elbette yaplarla değiş.
Татарстанда язгы ау сезоны башлана. 15 апрельдән 24-не кадәр су кышларын ату рөхсәт ителә. Калган киек кышларны 22 апрельдән 1 майга кадәр ярый. Иминлек кагыйдәләрен үтәү мөһим. Кеше яши торган җирдән кимендә 200 метр читтә генә сунарчылык рөхсәт ителә. 5 мм-дан да зур ядрәләр белән атмаска кирәк. Ауга бары тик махсус өйрәтелгән этләрне генә алып чыгу зарур. Республикада аучылык белән шөгыльләнер өчен елына якынча 45 мең рөхсәт бирелә. Татарстан Республикасында язгы ау 15 апрельдән башлап 24 апрельгә кадәр үткәрелә. Шул сезонда суда йөзүчеләргә, үрдәкләргә, казларга мөмкинчелек бар. 25 апрельдән республикада уылдык операциясе дә башлана, ул 5 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Бу вакытта балык тоту буенча шикләүләр кертелә. Алар уылдык чәчкән чорда кимәдә балык тотарга ярамый, сату өчен тоту тыела. Яр буеннан да бер генә кармак салырга рөхсәт ителә. Аның ыргагы 2дән артмаска тиеш. Бу таләпләрне үтәмәүчеләргә 500 сумнан алып 4 меңгә кадәр штраф салына, яисә ел дәвамында балыкчылык белән шөгыльләнергә рөхсәт булмаячак. Дәвам итәбез. Татарның күренекле җырчысы Әлфия Авзалова исемендәге халыкара конкурска гаризалар кабул итәләр. 2 атна эчендә 200дән артык һәвәскәр җырчы катнашырга теләк белдергән. Бәйгедә бөтен дөньядан җырчының иҗатына гашыйк яшьләр катнаша ала. Нәфис сүз осталарын да көтеп калалар. Җиңүчеләр Әлфия Авзалованың 90 еллык юбилеена багышланган гала концертта чыгыш ясаячак. Ул 23 октябрьдә Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында узачак. 17 телдә җырлаган данлыклы йолдызның ничек соклаулары турында Рүзәл Шәрипов. Пешанамны ялтыраткан чалшамалы яр-яр, йөрәгемне саркыраткан яр чамалы яр-яр. Татьяна Ефремова Әлфия Авзалова җырларын тыңлап үскән. Ул аның 17 телдә җырлый алуын белгәч шакката. Үзе татар телен яхшы белсә дә, конкурста катнашыр өчен аның репертуарындагы үзбәк телендәге җырын сайлап алган. Ул узган ел җиңүчесе. У минем өчен бик зур үрнәк булды. Менә шул кадәр тырышып, шул кадәр харизматичный җырлар аша менә шул энергетиканы бирү бик менә минем өчен менә әйтәләр бит әле маяк шикелле менә өйрәнергә кирәк алай. Әлфия Авзалова кебек көчле һәм үзенчәлекле тавыш ияләрен таныту аның исемендәге конкурс фестивальнең максаты шул. Монда җырларны татар телендә генә түгел, артист башкарган 17 телдә дә тәкъдим итеп була. Рус, казах, инглиз, үзбәк, башкорт, кытай һәм башка телләрдә. Кем катнаша, мин әйтәм, иң башта әкрен генә башла, сөйли башла, нәрсә турында әйтәсең килә. Аннары сөйлә син аны, рәхәтләнеп, аннары син кульминациягә килеп җиттең һәм әйтәсең, менә мин сезгә киттем. Менә шундый Әлфия Авзаловның шундый подход дигән әйбер булды. Бүген конкурсны оештыру үзенчәлекләре турында журналистларга сөйләделәр. Гаризаларны 13 яшьтән 35 яшькә кадәргеләрдән кабул итәләр. Видеоларны Әлфия Авзалова фонды сайтына 22 майга кадәр җибәрергә кирәк. Килгән язмаларны Салават Фәтхетдинов җитәкчелегендәге мәртәбәле жюри бәяли. Үзенең гади булды. Шушындый гади мөнәсәбәт торып калды Әлфия апаның үзенә. Ул бер вакытта орден сорап биргән кеше үзе өчен Әлфия апаны тыңлыйлар. Менә минем улым белән кызы тыңлый ди. Минем улым белән кызым тыңлый. Аның улы белән аның кызы тыңлаганга гына Әлфия апаның рейтингы артмый. Аны һәрбер өйдә яңгырарга тиеш. Быел Әлфия Авзаловага 90 яшь тулган булыр идем. Шул уңайдан 23 октябрьдә зур концерт оештырылачак. Анда конкурста җиңүчеләр дә катнаша диләр фондта. Көзен артистның иҗатына багышланган фәнни-гамәли конференция уздырырга ниятлиләр. Әлфия апаның гомумән безнең андый шәхесләребезнең җырлау рәвеше аны өйрәнергә кирәк. Ул өйрәнелмәгән. Һәм мәктәпләрдә Әлфия апаның иҗатына багышланган кичәләр үткәрелү көтелә. Аласыз иң якын дуслары, хәзер йортында юлында. Заманында Әлфия Авзалова дөнья халыкларының җырлары дигән программа әзерләп, аның илнең зур шәһәрләрендә дә, ерактагы авылларында да тәкъдим итә. Аның исемендәге фестивальне дә киләчәктә шундый кылачлы итәргә уйлыйлар. Рүзәл Шәрипов, Роман Фенин, Яңа гасыр каналы.
Татарстанның мәдәни баш қаласы конкурсы дәвам итә. Ул республикадағы милли мәдәниятләр һәм ғөреф-гадәтләр елы уңайыннан оештырыла. Бүген Казанда Яңа Шишмә районын тәкъдим иттеләр. Халкының тормышын, йолаларын, көнкүреш әйберләре, һөнәрчелек, тегү, чигү үрнәкләре аша күрсәтәләр. Районда туып үскән танылган шәхесләр турында фото һәм шәхси әйберләр күргәзмәсе эшли. Шулай ук Яңа Шишмәнең тарихи объектлары буйлап үтүче туристлык маршрутында тәкъдим иттеләр. Районда яшәүче 6 милләт вәкиленең милли ризыкларыннан да авыз итәргә була иде. Бүгенгә үз мәдәниятен Сарман, Нурлат, Лениногорск тәкъдим иткән җиңү яулаган район федераль яки төбәк мәдәни проектын тормышка ашыру урыны итеп сайланачак. Моның өчен 3 миллион сумлык сертификат бирелә. Үзебезнең музейларыбызның эшчәнлеген, төрле кул эшләре, күргәзмәләрне алып килдек. Талантларыбыз, шулай ук җырчыларыбыз, биючеләребез, театр сәнгате, районыбыз үсә, зурая, ныгый, менә шул уңышларыбызны тәкъдим итәргә булдык. 44 безнең регион Татарстанда, алар бөтенесе үзләрен матур итеп күрсәтәләр, үзләренчә бөтенесе таныштыралар, үзләренең районы белән шулай бик төбәк иттереп, бик чын районның чыгышын, чын районның хезмәтен, чын районның тарихын күрсәтәләр. Шәршәмбе хәбәрләре шундый булды. Рекламадан соң һава торышы фарасы белән Эльвина Насыйбуллина таныштырыр. Исән-имин булыгыз. Компания «Луидор» представляет современный городской кроссовер «Москвич-3» с выгодой до 250 тысяч рублей. Яркий дизайн, современный и экономичный 1,5-литровый турбированный двигатель, светодиодная оптика, бесключевой доступ, панорамный люк и многое другое. Все это «Москвич-3». Совершите пробную поездку уже сегодня в дилерском центре «Луидор» по адресу Казань, Сибирский тракт 59. Подробности по телефону 8 800 2002 402. Эмис – натуральный виноградный концентрат. В честь праздника Рамадан акция при покупке одной упаковки Эмис Таврический. Целая упаковка лимонада в подарок. С 7 по 18 апреля на втором этаже в Казанском ЦУМе распродажа индийских товаров. Вот мама и Светка, что видят разметку, которой расчерчена зеброю метка «Дорога», что надо сейчас перейти. А это водитель грузовика, что остановился у знака, пока мама и Светка пройдут по разметке, которой дорога расчерчена метко, и скажут спасибо знаком кивка. Так делают все, кому жизнь дорога. Возьмите за правило вы этот стих, пусть будет безопасный переход для двоих. Как уничтожить колорадского жука? Карада с усиленным эффектом. Убивает и жуков, и личинок. Карада защищает картофель надолго. В России каждая женщина может позволить себе потрясающий крем Любава каждый день. Любава – мой любимый крем. Кәрим Тинчурин театрында яңа җырлы биюле комедия. Яратам, бетте китте. Көн чыгышның сихри бизәкләре, зауыклы хыял бизәкләренә үрелгән нәфис алтын сызыклар. Миллионлаган йөрәкләрне яулаган бизәнү әйберләре. Көн чыгышның алтын сихри коллекциясы белән бергә балка. Оператор шилтәрендә Ювелирочка телеканалын карагыз. Дома у сада. Новый квартал сад от Акбарс Дом. Жить, чтобы мечтать и создавать. Акбарс Дом. Дом там, где мы. Только в апреле Geely Canafta объявляет дни рекордных выгод. На весь модельный ряд Geely честная выгода до 690 тысяч рублей. Сдайте свой автомобиль и уезжайте на новом Geely Canafta 230 30 30. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабыз буенча температура дәрәҗәсе таралды. Төнлә шактый салкынча, ә көндез һава шактый җылына.
Киләсе минутларда тулырак танышырбыз. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көнчыгыш Бөгелмә Баулы Азнакайда алмашынучан болытлы һава, температура көндез якынча 17 градус жылы, төнлә 3 градуска кадәр жылы. Төньяк көнчыгыш районнарда Түбән Кама яршылы, Алабугада явым-төшем көтелми, көндез 18 градуска кадәр жылы, төнлә шулай ук 1 градуска кадәр жылы. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида алмашынучан болытлы һава, көндез температура уртача плюс 17 градус, төнлә 2 градуска кадәр жылы. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта шулай ук алмашынучан болытлы һава, көндез якынча 16 градус жылы, төнлә 1 градуска кадәр жылы. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә явым-төшем ихтималы зур түгел. Көндез уртача температура 18 градус жылы, төнлә якынча 2 градус салкын. Чистай, Әлмәт, Мамадышта явым-төшем ихтималы шулай ук зур түгел. Көндез уртача 18 градус жылы, төнлә 1 градуска кадәр салкын. Җомга көнне атмосфера фронты салкын һава массаларын алып киләчәк дип фаразлый синоптиклар. Башкалабыз Казанда алмашынучан болытлы һава, көндез 18 градуска кадәр жылы, төнлә уртача 1 градус жылы. Җил төньяк көнчыгыштан уртача тизлектә, атмосфера басымы терекөмеш баганасының 755 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 46%. Җирнең магнит кырытыныч. Бүгенгә менә шулар иде. Студияда Эльвина Насыбуллина. Сау-сәламәт булыгыз.